Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Biz musulmanlar дигәч инде шушы ислам динен күз аллыйбыз. Мусульман дигәч инде һәм шушы ислам динен күз аллагач без белергә тиешбез. Ислам дине ни дин ул һәм нәрсәгә нигезләнә? Аның әркәннәрен, аның шушы ислам дине нәрсәгә таянып нигезләнә, төзелә, без буларны белергә тиешбез инде. Һәм бу үтәчәк һәм укыячак хәдисебездә шушы ислам диненең әркәннәре турында, аның нигезләмәләре турында әйтелә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Ибн Умар радиллаһу анһу исемле сахабадан риваят кылына. Бу хәдис безнең Бухари җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Бунял исламу галя хамсти". Ислам дине ди нигезләнә ди 5 нигезгә ди. Монда буния дигәнне тагын әйтеп була төзелә дип тә инде. Ислам дине шушы 5 нәрсәгә төзелә дип әйтсәк тә була инде. Чөнки мәсәлән, йорт белән күз алласак, ислам динен йорттың бит инде бар нигезе, фундаменты, бар стеналарын мәсәлән әркәннәр дип алсак, бар түбәсе, шулаймы? Һәм фундаментсыз була алмый, шулаймы? Мәсәлән, фундаментсыз гына ине төзеп куясың икән, мәсәлән, стенасын, түбәсен яптың, ул озак тормый, шулай бит инде. Күпмедер вакыттан соң җимерелеп төшәчәк. Чөнки фундаменты булмагач, ул җиргә сеңәчәк яки ишелеп төшәчәк инде. Һәм шулай ук стенасыз, шушы әркәннәрсез, баганаларсыз инде без түбәдә яла алмыйбыз. Шулай бит инде, түбәне бит инде берничек тә стенасы булмаса, берни игә дә ябып куеп булмый. Менә шушы бина белән ислам динен без күз аллап, шушы хәдисне аңларга тиешбез. Бу безне аңлар өчен ярдәм итә. Шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Төзелә ди, нигезләнә ди, шушы 5 нигезгә ди инде. Менә шуның иң беренчесе ди, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям ислам дине инде шушы 5 нигезгә нигезләнә ди бит инде. Иң беренче фундаменты ислам диненең асылы нәрсә ди? Шәһадәти ан ла илаһа илляллаһ ва анна Мухаммадан расулуллаһ ди. Ислам диненең менә бу фундаменты, нигезе ул шәһадәт бирү. Шәһадәт бирү, раслау. Аллаһтан башка ибадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк дип, һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям аның илчесе һәм кулы дип шәһадәт бирү. Ягъни тел белән әйтү, калб белән ышану. Иң беренче чиратта менә бу нигез булып тора. Һәм без шушы шәһадәтне әйткәндә инде аңлап әйтергә тиешбез. Нәрсәне без телебез белән әйтәбез. Шушы шәһадәтне әйткәндә инде без аңлыйбыз Аллаһ Тәгалә генә хакыйкый илаһ икәнен. Аңа гына гыйбадәт кылырга тиешбез, аңа гына буйсынырга тиешбез, аның барлык кушканнарын үтәргә тиешбез. Ул гына шушы галәмнәрне идарә итеп тора, ул гына ниъмәтләп тора. Бу турыда инде без сөйләштек алдагы дәресләрдә. Һәм шуңа күрә бик тирәнтен инде тукталып китмәйбез. Кыскача гына инде әйтеп китәбез инде. Бу беренче, без моны аңлап әйтергә тиешбез инде. Әгәр дә без шуны аңлап әйтмибез икән, менә безнең бу фундамент ничек мисал китердек, фундамент булмаса җимерелеп төшә дидек бит. Шулай әгәр менә бу шәһадәт кәлимәбез дөрес итеп аңлап әйтмибез икән, безнең исламыбыз да җимереләчәк, дөрес булмаячак. Шуңа күрә әгәр дә без Аллаһка да табынабыз, һәм инде бүтән илаһләргә да табынабыз икән, безнең йортыбыз җимерелгән кебек, динебез, исламыбыз да җимереләчәк. Яки инде шикләнәбез икән, Аллаһ бармы икән, юкмы икән дип, яки минем дә Аллаһ дөрес, аның да Аллаһы дөрес дип әйтсәк, шулай ук безнең шәһадәт кәлимәсе дөрес әйтелмәгән була. Чөнки мин Аллаһка гыйбадәт кылам, ул үзенең путына гыйбадәт кыла, үзенчә ул да дөрес инде, үземчә мин дөрес инде, шундый шикләр керә икән инде, без шәһадәт кәлимәсен инде аңлап дөрес дип әйтмәгән булабыз. Чөнки без шәһадәт биргәндә без инанып, бернинди шик калдырмыйча шәһадәт бирергә тиешбез. Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый илаһ, ул гына шушы галәмнәрне идарә итеп тора, ул гына ризык бирүче, ул гына файда китерә, ул гына зыян китерә дип, барлык нәрсә дә аның әмере белән эшләнә дип. Бу бер булды. Һәм барлык ибадәтне дә, барлык гамәлләрне дә, эшне дә ихластан эшләргә тиешбез. Аллаһ ризалыгы өчен.
Бу булды кыскача гына инде шәһадәт кәлимәсе инде. Бик кыскача гына инде. Һәм икенче өлеше нәрсә? Мухаммад Расулуллах. Мухаммад Расулуллах, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткәнчә, кушканча гамәл гыйбадәтләрне кылу. Беренчесе ихласлык, менә 2 көн өйрәндек бит. Гамәл гыйбадәтебезнең кабул булу өчен 2 шарты булды. Ихласлыгы менә шушы ла илаһа иллаллаһ, Аллаһ ризалыгы өчен эшлә. Икенчесе нәрсә дидек? Диндә булуы, сөннәткә муафиq булуы. Менә бу шәһадәт кәлимәсенең икенче өлеше шушы Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә яру. Ничек кушты, шулай итеп гыйбадәт кылу. Һәм ышанырга тиешбез. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә турында сөйләде? Ул, мәсәлән, үткән замандагы, үткән кавымнарның тарихын сөйләде, шулай бит. Аннары кыямәт көне алдыннан булачак кайбер муҗизатларны сөйләде, кайбер галәмәтләрен диюем, кайбер галәмәтләрен сөйләде кыямәт көне булыр алдыннан. Шуңа ышанырга тиешбез. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсәгә өндәде, шуны үтәргә тиешбез, һәм нәрсәдән тыйды, шуннан тыелырга тиешбез. Менә бу булды кыскача Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы Мухаммад Расулуллаһ дигәнә шәһадәт бирү, иман китерү. Менә шушы шәһадәт кәлимәсен дөрес аңлап әйткән вакытта гына инде безнең ислам диненең менә бу фундаменты, нигезе дөрес була. Әгәр дә без моны дөрес аңлап әйтмәйбез икән, һәм шуның белән дөрес итеп яшәмәйбез икән, безнең ислам диненең фундаменты начар булганлыктан безнең исламыбыз җимереләчәк, җимерелгән кебек инде. Менә бу беренче булды фундаменты ислам диненең. Хәзер өйне төзи башлыйбыз. Өйнең нәрсәсе? Стеналарын, әркәннәрен, баганаларын күтәрәбез, түбәсен ябыр алдыннан. Моның инде иң беренче, иң ныклы стенасы, без бит әйттек, шәһадәт кәлимәсендә. Калб гамәле, шулай бит. Калб гамәле, тел гамәле. Башта әйтәбез телебез белән, калб белән ышанабыз. Аллаһ Тәгалә хакыйкый илаһ, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хакыйкый илче. Ул өйрәткәнчә генә яшибез, гамәл гыйбадәтне ул өйрәткәнчә генә кылабыз. Һәм инде без әйтеп ышанып кына калырга тиеш түгелбез, мин мусульман дип сүздә генә. Без инде дәлилләргә тиешбез. Иң беренче, иң олуг гыйбадәт белән нәрсә? Иқамус салах. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям икенче нигезе нәрсә ди? Намаз ди. Менә бу намаз инде айыра безне хакыйкый мөмин мусульманнан һәм ялганчы мунафиктан. Шулай бит. Әгәр дә без чын-чынлап әйтәбез икән, мин мусульман дип инде тел белән әйттем, калбым белән инандым, без дәлилләргә эшләп күрсәтергә тиешбез Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә шушы иң олуг, иң яраткан гыйбадәт белән, намаз белән. Намаз белән. Бу Аллаһ тәгаләгә якыная торган бердән-бер шундый гыйбадәт име, без моны нинди генә хәлдә булсак та укырга тиешбез, эшләргә тиешбез. Бүтән бер нинди мондый гыйбадәт юк. Чөнки менә хасанап китәбез бит. Хаҗ, ураза, зәкят, аны бөтен мусульман үти алмый. Кемнеңдер мәсәлән малы юк, ул зәкят бирә алмыймы? Кемнеңдер сәламәтлеге юк, ул хаҗга бара алмый, шулай кемнеңдер сәламәтлеге юк, ул ураза тота алмый, шулай бит. Әмма ләкин менә бу намаз без моны нинди генә хәлдә булсак та укырга тиешбез. Без сәламәтмебез, без авыртабызмы, без сәфәрдәмебез анда. Нинди генә халәттә булсак та без укырга тиешбез. Басып укый алмыйсың икән, утырып укырга тиешсең. Утырып укый алмыйсың икән, ятып укырга тиешсең. Тәһарәт ала алмыйсың икән, тәяммум аласың. Тәяммум да ала алмыйсың икән, хәтта галимнәр әйтә, менә була бит инде, Аллаһ сакласын, теге авариядән кешене бит инде виш чорнап куялар, ул селкенә дә алмый, тик ята менә шулай. Ул тәяммум да ала алмый, ул тәһарәт та ала алмый, ул берничә ел. Әмма ләкин теге акылы эшли, яки паралич суга бер тәнәсе икән. Менә ничек шул халәттә намазны укырга тиеш. Тәһарәт алмый, тәяммум алмый, әмма ләкин уе фикере белән, мәсәлән, хәер тәңге намазны укыйм дип күзләре белән селкетә, мәсәлән, кирфекләрен селкетә, булай рукука китәм, булай сәҗдәгә кылам дип уйлап булса да, ул намазын укырга тиеш көненә 5 тапкыр. Моңа берни гызыр юк. Менә бу шундый олуг гыйбадәт. Һәм бу олуг гыйбадәт булуына тагын бер нәрсә раслый, көненә 5 тапкыр укырга тиеш. Калган гыйбадәт нәрсә? Хаҗ ул гомереңә бер тапкыр гына үтәлә, гомереңә бер. Зәкат елга бер, ураза шулай елга бер генә үтәлә. Әмма ләкин намаз көненә 5 тапкыр укыла. Менә бу күрсәтә шушы гыйбадәтнең фазиләте. Һәм шулай икенче зур фазиләт нәрсә күрсәтә? Ул 7
7 кат күк өстендә әмер булган бердән-бер гыйбадәт. Пәйгамбер саллаллаху Исра ва Ми'раҗ кичәсендә күтәрелеп әмер ителде. Башта 50 намаз укырга, аннары инде өммәтем күтәрә алмый дип 5 намазга калды. Бу 7 кат күк өстендә әмер ителгән иң зур гыйбадәт. Һәм шулай ук мусульманнарны имансызлардан аера торган бер шундый галәмәт гыйбадәт булып тора. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде? Әл-аһду аллази бәйнана ва бәйнәһум ас-салаа, фәмән таракаһа фақад кафара диде. Безнең белән алар арасындагы килешү ди, ул намаз калдыру ди. Кем намаз калдырды икән, ул Алла сакласын нәрсә күферлеккә төшә ди. Менә бу имансызлар белән иманлылар арасында аера торган төп шундый зур улуг гыйбадәт намаз булып тора. Мин мусульман, минем калбим яхшылыкта дип әйтәсең икән, синең яхшылыгың тышка чыгарга тиеш ничек итеп, иң беренче чиратта намаз укып. Яхшылык бит ул иң беренче тышка чыга, шулай бит. Эштә кала икән ул, бу бик шикле синең яхшылыгында. Безнең бит халыкта таралды шулай. Яхшылыгым күңелем гел изгедә, гел теге яхшы гамәл кылуда да, әмма ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгаләгә шушы намаз укырга тәкаббүрләнә, яки анда бүтән төрле сүзләр әйтә, вакытым юк. Вакытны кем бирәсен? Аллаһ Тәгалә шушы вакытыңны бу дөньяда булган алып та куярга мөмкин бит. Белмибез бит күпме калганын. Яки анда эшем күп ди, эшне кем бирә сиңа? Алла Субхана ва Тәгалә эшеңне дә алып куярга мөмкин, эшең күп дип эшкә зарлансаң. Сәламәтлегем юк инде, анда аякларым нитми, анда тагын нәрсәләр, төрле гозерләр табабыз. Алла Субхана Тәгалә шулай эшләтергә мөмкин, вообще селкенә дә алмаска мөмкин, ятып кына торырга да мөмкинсең. Син зарланасың, анда аякларым йөрми. Аякларың йөрми икән, утырып укый аласың. Утырып укый алмыйсың икән, Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә ятып укырга. Шуңа күрә менә бу намаз моңа бер ни гозере бездә юк, укымаска. Аллаһ Тәгалә бөтен мөмкинчелекләрен бирә. Һәм куркытып әйтә, кем намаз калдыра ди, нәрсә ди, күферлеккә төшәргә мөмкин ди. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям. Шуңа күрә менә бу иң беренче фундаментны төзеп куйгач, шәһадәт әйтеп, стенаны нәрсә, шушы намаз белән, йортыбызны намаз белән күтәрергә, торгызырга тиешбез иң беренче чиратта. Һәм балаларыбызны 7 яшьтән шушы олы гыйбадәткә без өндәргә чакыра башларга тиешбез. 7 яшьтән инде балаларыбызга без инде өнди башларга, чакыра башларга тиешбез. Улым, кызым, анда оныгым. Менә мусульман кешесе көненә 5 вакыт намаз укырга тиеш. Менә Алла Субхана Тәгалә сиңа күпме ниъмәт биргән. Аның җирендә йөрисең, аның һавасын сулыйсың. Әлхәмдүлилләh, 2 аягың йөри, 2 кулың белән тотып Аллаһ Тәгалә биргән ризык ашыйсың. Шуңа шөкер итеп, көненә 5 тапкыр намаз укырга тиешсең. Ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә син җәннәтенә кертәчәк. Һәм бу дөньяда да күп кенә гамәл эшләреңне җиңеләйтәчәк, бәхет, сәгадәт бирәчәк дип biz balаны 7 яшьтән инде кызыктырырга тиешбез. 10 яшькә хәтлек баланы без кызыктырырга өндәргә тиешбез. 10 яшькә хәтлек баланы кызыктыру өндәү генә бара. Әмма ләкин инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям 10 яшьтән соң нәрсә диде? Инде әзрәк инде ярый нитеп шелтәләп та алырга, инде куркытып та алырга ярый. Инде әз генә теге авыртмыйча гына инде биреп та алсан ярый, тыңласын өчен. 10 яшьтән инде төпле, каты итеп инде biz аны балаларыбызны, ныкларыбызны инде намазга бастырырга тиешбез. Безнең өстебездә бу бурыч булып тора. Әмма 10 яшькә хәтлек бары тик кызыктырырга гына тиешбез. Куркытырга ярамый. Бары тик кызыктыру, Аллаһ Тәгаләнең шушы ниъмәтләре турында сөйләп, Аллаһ Тәгалә җәннәте белән анда бу дөньяда рәхәт тормышта яшәтәчәге турында сөйләп кызыктырырга тиешбез. 10 яшьтән инде рөхсәт ителә, инде рөхсәт ителү генә түгел, тиешле бурыч булып тора инде куркыту. Аллаһ Тәгалә газабы белән анда, Аллаһ Тәгаләнең шушы бәла казалары белән инде. Шуңа күрә менә бу намаз мәсьәләсенә бик җитди карарга тиешбез. Чөнки кыямәт көнендә дә без соралачакбыз.
иң каты соралачак гыйбадәтләребез өчен шушы намаз булачак инде. Бу булды шушы икенче әркәне, икенче шушы баганасы диек ислам ди, икенче стенасы диек инде динебезнең, йортыбызның. Һәм өченчесе тагын онытканмын. Намазны икамус сала дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Намазны торгызу ди. Намазларыгызны укыгыз дими, намазларыгызны торгызу ди. Торгызу укугадан караганда нәрсәсе белән уку, бөтенебез намаз укый, шулай бит килде укыды. Әмма ләкин намазларыбызны торгызу ул тагын да таләп итә Аллаһ Тәгалә җиренә җиткереп укырга. Анда тиешенчә тәһарәтен алып, бите ваҗибатларын, әркәннәрен, сөннәтләрен үтәп, хушуклык белән укырга таләп итә. Шуңа күрә намазны торгызу ул гадәти намаз укудан гына аерылып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръанда да игътибар итсәк, бу намаз турында килгән аятларга, анда күп җирдә килә саллу гына дип килми, намаз укыгыз гына дип килми, икамус сала дип килә. Икамус сала, юқимунас сала, намазларын торгызалар, намазларыгызны торгызыгыз дип. Юхафизуна салават, намазларын саклыйлар ди. Шулай ук намазны сакларга кирәк, ничек үз вакытында укып. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръанда әйтә, дөрестлектә дә мөмин мөселманнарга намаз фарыз булды билгеле вакытларда ди. Без намазларыбызны саклап, үз вакытларында тиешенчә торгызып, ваҗибатларын, әркәннәрен истә тотып, шуларны үтәп укырга тиешбез. Шул вакытта гына намазны торгызу була. Шуңа күрә менә бу нәрсәләргә дә игътибарлы булырга тиеш. Без белергә тиешбез намазның ваҗибатларын, аның фарызларын, аның сөннәтләрен, аның әркәннәрен, иң башта инде тәһарәтне дөрес алып белергә тиешбез, инде бөтен хөкемнәрен белергә тиешбез, аның вакытларын үз вакытында укырга тиешбез. Шушы намазның инде. Шушы намазны торгызу була. Гадәти генә намаз уку түгел. Нәрсә намазны торгызу, намазны саклау дип килә Куръанда. Шуңа күрә намаз игътибарлы булырга тиеш без. Һәм өченче әркәне инде закат. Бу закат шулай ук ислам динендә бик зур әһәмияткә ия. Без аны әһәмиятен каян беләбез? Куръанны укыганда карасак, бик күп аятлар, бик күп аят. Бөтенесе дип тә әйтсәк була инде. Әмма ләкин бар анда берничә җирдә инде үзе генә килгән. Әмма ләкин күп җирдә инде закат белән намаз бергә килә. Ва юқимус сала ва ю'туз зака. Намазларыгызны торгызыгыз, закатларыгызны бирегез ди. Менә бу шулай галимнәр әйтә, закатның әһәмиятлеге турында. Чөнки без сөйләдек бит намазның әһәмиятлеге турында. Кафирлар белән, имансызлар белән аермасы нәрсәдә дидек? Шушы намазда дидек. Шушы намаз дидек. Намазны калдыру, намазны укымау дидек. Һәм шулай ук шундай әһәмиятле булганга намазның аның артыннан шушы закат килә. Менә бу күрсәтә закатның шулай ук ислам динендә алган урыны. Шулай ук зур урынга тиң закат. Закат турыдан-туры тәрҗемәсе ул чистарыну дигән сүз. Бер мәгънәсе чистарыну, икенчесе арттыру дигән сүз. Нәбитин кеше уйлый, закат биреп мал кими дип. Ул хаталы аңлау, хаталы төшенү закат мәгънәсенә. Ул киресенчә арттыру, малыңны тагын да күбәйтү, бәрәкәтләндерү. Бу беренчесе кешене арындыра, чистарта нәрсәдән? Саранлыктан. Саранлыктан. Чөнки бу мәҗбүри, телисеңме син, теләмисеңме, син аны бирергә тиешсең. Әмма ләкин бит инде мондай ихтияри садака, нәфил садакалар кеше бирмәскә дә мөмкин. Шулай бит инде үз ихтыярында. Әмма ләкин бу закат син мәҗбүри, син бирмәсәң гынаһлы буласың. Шуңа күрә бик саран булса да, теләмиме, шушы саранлыгын инде сындырып, бәрбер бирә. Чөнки бирмәсә гынаһ була, Аллаһ Тәгаләдән курка бирә. Беренчесе менә бу саранлыктан безне тәрбияли, юмартлыкка. Икенчесе малыбызны чистарта. Безнең бит инде малыбыз бирәк тә сәүдә белән эшләгәндә пешерана. Шулай бит инде. Кайбер
Белмичә яки гөнаһка керергә мөмкин без, яки анда гөнаһлы кайбер теге пычрак мал керергә мөмкин, белмичә дә яки хаталанып, яки онытып. Менә шушы пычрак малдан арыныр өчен без закат биреп чистарынабыз. Чистарынабыз һәм Алла Субхану Тәгалә шушы малыбызга бәрәкәт бирә, тагын да арттырачак. Әгәр дә инде сорананып бирмибез икән инде, Аллаһ Тәгалә киресенчә нәрсә безне бәрәкәтебезне киметәчәкбез һәм малыбыз гомумән юкка да чыгарга мөмкин. Вообще калмаска мөмкин. Яки хәсрәттә булырга мөмкин без. Шуңа күрә игътибарлы булырга тиешбез. Һәм без әгәр закат инде шулай елга бер бирелә ул. Елга бер бирелә. Ул санала безнең хиҗри календар буенча инде бер ел. Мәсәлән, Мухаррам айына, Рамадан айына, Зулхиджа айына. Шулайтып хиҗри календар буенча бер ел үтәргә тиеш һәм нисапка җитәргә тиеш. Нисап дигәндә нисап безнең алтыннан һәм көмештән санала инде. Алтын ул дан булганда 85 грамм, һәм инде көмеш 595 грамм булырга тиеш инде. Һәм инде көмеш якынча инде 18 мең диләр хәзерге вакытта инде. Инде алтын әйтәләр, ялгышмасам 200 мең булган инде. 180 меңме, 200 меңме инде. Якынча инде. Һәм галимнәр әйтәләр монда кайсы белән бирү хәерле диләр инде. Әйттеләр, әгәр дә яшәгән җирлектә инде фақирләр күп һәм байлар әз икән инде, бу вакытта каралады инде. Әгәр дә мәсәлән көмештән алсак, көмештән күп закат чыгаручылар була икән ди, һәм фақирләргә күбрәк ярдәм була икән, бу вакытта һичшиксез хәерлерәк инде закаттан, көмештән бирергә диләр инде. Чөнки 18 мең күп түгел бит инде. 18 мең күп кеше закат чыгара. Һәм аның 2,5% закат бирелә безнең нәрсә 2,5%. 2,5%-ны мәсәлән инде 18 меңне алса, анда 400 дә ничә сум була инде. 400 дә ничә сум, яки аннан да әзрәкме инде. Математикадан эшли, шуңа күрә төгәлгән саннарны итеп бетерәм, калькулятор кирәк. И менә шул 400 сум чамасы инде без шушы фақирләргә инде закат бирергә тиешбез инде. Һәм менә бу шулай закатның тагын бер файдасы фақирләр белән байлар арасындагы менә бу шөкерне нәрсә? Куму, тигезләү. Чөнки байлар менә шушы закатларын фақирләргә ярдәм итеп бирә башласалар, шушы фақирләр дә саны кимергә мөмкин. Һәм ул кимиячәк тә, Аллаһ теләсә инде. Әгәр дә дөрес җиргә инде закат ирешсә, дөрес шушы мохтаҗларга ирешсә, шушы аралык бетәчәк инде. Һәм шулай ук теге фақирләрнең дә байларга карата карашы, душманлыгы, көнчелеге үзгәрәчәк. Чөнки алар күрәчәкләр байлар шушы мохтаҗларның хәленә керә беләләр, аларны кайгырталар, аларга ярдәм итеп торалар дип, аларның фикере үзгәрәчәк. Хәзерге көндә нәрсә киресенчә? Фақир кешеләр нәрсә? Байларны душман кебек күрәләр. Душман кебек күрәләр, чөнки алар үзләре генә анда үсәләр, үзләре генә күтәрәләр, һәм фақирләргә ярдәм итмиләр. Шуңа күрә төрле талашлар чыга, менә бу урлаулар килеп чыга. Әмма дә ләкин шушы ислам диненең менә шу кагыйдәләре белән яшәсәк, менә бу күп кенә проблемаларны чишү юлы шушы ислам диненең кагыйдәләре белән юкка чыгарыя. Юкка чыгарыя һәм инде өммәт шушы теге җирлек диегәндә бәхет сәгадәттә яшәрия. Хәтта бәлки фақирләр дә калмасыя. Әгәр дә шушы тиешенчә бөтен кеше закатларын чыгарса, мохтаҗларга барып җитсә, ул акчалар инде фақирләр кимерия. Һәм менә шушы ара, шушы шөкер күңелерия. Һәм дүртенче арканы ул хаҗ. Хаҗҗул бәйт ин истатаа илейхи сабила.
Һәм Аллаһ Субханаһу Куръанда әйтә: "Валиллаһи алан-наси хиджул байти ин истата'a илейхи сабила". Кешеләргә дә мөмкинчелеге булса да, Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ йортына хаҗ кылу фарыз булды ди. Ягъни тиешле ди. Без әгәр дә сәламәтлегебез булса, малыбыз булса, гомеребездә бер тапкыр хаҗга бару тиешле. Безнең өстебездә бурыч булып тора, шушы Мәккә шәһәренә хаҗ кылырга. Монда менә Аллаһ Таала шулай иманыбызны сыный, бик күп мусульманнар җыела бер җиргә име, бик каты сабырлык таләп ителә монда. Бигрәк тә этешмәс өчен, талашмас өчен, сугышмас өчен, чөнки анда бик каты теге кеше күплеге аркасында, бик каты теге эсселек аркасында этеш, төртеш бик күп инде. Шуңа күрә бик каты менә монда сынала. Кешенең сабырлыгы, бик каты сабырлык таләп итә торган гыйбадәт бу. Кем хаҗда була, ул белә. Андагы эсселеккә, андагы кешегә, андагы шушы гыйбадәтнең төрләренә бик каты сабырлык кирәк. Һәм шулай ук бу безне әзрәк кенә искә төшерә кыямәт көнен. Шунда бик бер җиргә шуңгатлы күп кеше җыела. Кыямәт көндә дә әзрәк без шундан гыйбрәт алабыз хаҗда. На кыямәт көндә дә шулай булачакбыз дип. Һәм шулай бөтенебез бер ак кына нидән булачакбыз? Хаҗда бит инде бөтенебездә теге изар белән рида, ихрам халәтенә кереп, ак ике чүпрәккә бөркәнәбез дә, бөтенебез тигезләнәбез. Байлар да, фақирлар да бер тигез, бер дәрәҗәдә була. Һәм менә бу бигрәк тә кыямәт көнен искә төшерә. Чөнки кыямәт көнендә дә без бөтенебез бер тигез булачакбыз. Менә бу безне бик каты нәрсә гыйбрәт бирә шушы хаҗда. Шушы уйландыра ахират турында. Һәм бу шулай гомердә бер тапкыр булды. Һәм инде 5нче әркәне, 5нче нигезе инде ул безнең елга бер тапкыр инде ураза тоту. Рамазан аенда инде без иртәнге намаздан, шушы кояш чыгар алдыннан инде ашау ишүдән, җинси мөнәсәбәткә керүдән инде кояш баеганча хәтлек тыелырга тиешбез инде. Ураза тотарга тиешбез. Монда ашау ишү генә җинси мөнәсәбәттән генә тыелу түгел, монда бөтен тәнебез ураза тотарга тиешбез. Телебез дә, күзебез дә, колакларыбыз да, аякларыбыз да, кулларыбыз да. Телебез белән инде гайбәт сөйләмише, начар сүзләр сөйләмише, буш сүзләр сөйләмише ураза тотарга тиешбез, тыярга тиешбез. Берәр кеше сүгә башласа, акыра башласа, мин уразада дип әйтеп туктарга тиешбез. Шулай күзебезне харам нәрсәләргә караудан тыярга тиешбез. Шулай колакларыбызны берәр кеше гайбәт яки начар сүз сөйли башласа, без китеп барырга тиешбез. Колагыбыз да ураза тотарга тиешбез. Кулларыбыз белән гынаһ эшләүдән тыелырга тиешбез. Аякларыбыз белән гынаһлы начар җиргә барудан тыелырга тиешбез. Бөтен тән әгъзалары белән ураза тотарга тиешбез. Бу тәрбияли Рамазан ае бер зур мәдрәсә безне тәрбияли, бигрәк тә шушы сабырлыкка. Хаҗда менә безне сабырлыкка тәрбияли. Ураза ае да сабырлыкка тәрбияли. Без шулай фақирләр, мохтаҗлар хәленә керәбез. Бар бит шундый мохтаҗлар, ашарына ризык юк. Шулай бит, мәсәлән, Африка илләрендә ашарга ризыклары юк, бик ябык кешеләр. Алар бер телем ипи тапсалар, иң шатлыклы, иң бәхетле кеше булалар. Biz менә шуларның хәленә керәбез, ачтырып. Һәм тақвалыгыбызны тәрбиялибез. Хәләл әйбердән, хәләл, Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән нәрсәне ашамый, эчми торып, без үзебездә тақвалык тәрбиялибез. Һәм инде хәләл нәрсәдән тыелырга өйрәткәч бер ай буе инде мондый гынаһлы нәрсәләрдән тыелу күпкә җиңелрәк була. Һәм менә шушы булды безнең ислам диненең менә шушы нигезе, шулай бит, фундаменты һәм әркәннәре, стеналары ди. Һәм инде түбәсе нәрсә? Түбәсе инде ислам динен камилләштерә торган күркәм холык, күркәм муамәләт, менә шушы яхшы холык инде. Менә бу безнең ислам диненең түбәсе була инде. Тагын да ислам динен камилләштерә торган инде. Әгәр дә шушы фундамент булмаса, шушы фундамент, шушы стеналар булмаса, түбәсеннән бер ни файда да юк. Шулай бит инде. Һәм шулай ук стеналар, фундамент бар, түбә булмаса, шулай
файда юк. Чөнки монысы нигезе, нигезсез берничек түбә ябып булмый. Әмма ләкин инде фундаментлар, стенасы, баганалары бар икән, түбәсе булмаса, өйгә яңгыр явачак, кар керәчәк, шулаймы? Шушы нигезне төзедек, безгә инде түбәсен ябырга кирәк ничек? Күркәм холык белән, яхшы муамәлә белән, әдәп әхлак белән. Монысы инде иншалла киләсе дәресләрдә инде сөйләшербез инде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.